Әгәр кешеләр гарәпсә төп нөсхәнән түгел, транскрипциянан гына укый икән, был Коръән уку дип ханаламы? Явап юк, ханалмай. Сөнки хәдистә әйтелгән бит инде: "Мән караа харфан мин китабилла". Кем Алла Тәгаләнең китабынан бер хәреф кенә укыһа, бер хәреф дип әйтүе Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям, ул транскрипция түгел. Ана шул хәрефте ниндидер икенче тел хәрефе менән кемдер язһа, ул ана шул оригинал нөсхәне укыган һымак ханалмай. Ләкин без әйтмәйбез. Мана исмаһам нисектер транскрипциянан бухаламы унда, нисектер интернеттан тыңлап, кешеләрне тыңлап, телен кыбырлатып, Коръән укырга тырыша икән ниндидер кеше. Уңа савап язылмай дип әйтмәйбез. Әлбиттә, уның теләге бар, уның нияте бар. Нисек кенә булһа да, Алла Тәгаләгә якынайырга, уның теләге булгас, Алла Тәгалә буны күрә, уга савап яза, ана шул теләге өчен. Ләкин ул теге Коръән уку савабы һымак түгел. Сөнки Коръән уку савабы әйтелгән бит инде. Әгәр кеше ысынлап та ана шул гарәпсә һәм бөтә тәҗвид хөкемнәрен үтәп укыһа гына, дөрес укыһа, шул вакыт уга Коръән савабы языла. Былай транскрипцияны гына укып йөргән кеше, әлбиттә, ул афарин, тырыша. Алла Тәгалә уның был теләген күрә, ләкин Коръән уку һымак савап язылмай.